Тарихта беренче тапкыр җиңү көнен онлайн форматта билгеләп үтәчәкләр. Ветераннарны котлау ничек узачак? Татарстан яңа гасыр телеканалы нинди проектлар әзерләде? Без бүген студияда һәм гадәттәгечә онлайн режимда эшлибез. Хәерле кич исәмесез, эфирда Тояну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Мондый форматта әле беренче тапкыр эфирга чыгабыз. Сәбәп дөрестән дә бик җитди. Быел 75 еллыкны зурлап уздырырга дип планлаштырган идек, ләкин тормыш үзенчә үзгәртеп куйды барлык планнарны. Ничегрәк узыр икән быел? Һәм мондый форматка Данил әфәнде халык әзер микән? Менә быел ниндирәк үзенчәлекләр көтелә әлеге ситуациядә? Әлбәттә, инде бу бөтен кешелек дөньясы өчен зур сынау. Шул вакытта бит тормыш дәвам итә. Үзенә күрә бу безнең өчен телевидение өчен яңа форматта эшләүнең үзенчәлекләрен ачыклау өчен дә кирәк. Һәм иҗади яктан да бу башкача фикер йөртү сәләтен үстерү өчен дә кирәкле бер дөресен әйткәндә безне башкача яшәргә, башкача эшләргә өйрәтте. Менә мин әле нәрсәне уйлап куйдым. Безнең бит инде бабайларыбыз азатлык өчен, ирек өчен көрәшкән дибез, һәм чыннан да алар азатлык, ирек өчен көрәшкән. Менә шушы пандемия көннәрендә ниндидер бер чикләүләр барлыкка килгәннән соң, мин шәхсән үзем әйтәм, иректән дә, азатлыктан да кадерле әйбер юк икән дип уйлап куйдым. Һәм менә чыннан да бу бер яктан әле аның плюс ягын карасак дип әйтик инде, шул ук мәсәлән үсеп килүче буынга да менә тормышның, ирекнең кадерен аңлар өчен бер ниндидер бер этәргеч тә булды. Инде онлайн дип әйтсәк инде без тапшырулар инде алар көн дәвамында без инде гомергә эшлибез, алар безнең эфирда бара, берникадәр алар үзгәрешләр кертә безнең инде эфир программаларына. Әлбәттә инде без элек турдан-туры парадларны, турдан-туры үлемсез полкларны трансляцияләгән булсак, бүгенге көндә алар берникадәр онлайнга күчә. Әлбәттә турында әле тәфсилләп онлайн режимда эфирда булган кунакларыбыз да бар. Хәерле кич сезгә дә, Рафиг әфәнде, Тимур әфәнде. Рафиг әфәнде, сезгә иң элек сүзне биреп китик. Менә бу бәйрәмнең төп асылы бит инде безнең барыбер ветераннарны, әлеге җиңүне китергән батырларыбызны хөрмәтләү. Менә сез үзегезнең бабаларыгыз турында хатирәләрне яңартсагыз иде. Бу Бөек Ватан сугышының газаплары да, солдатларга авырлыклары да бөтен гаиләләргә туры килгән. Минем менә Абдрахман бабам ул 1902 елда туган. 71 елда вафат булганда, миңа ул вакытта 9 яшь булган. Мин аны бабайны яхшы хәтерлим кебек. Ләкин әллә үзе сөйләгәннәрдән истә калган, әллә әни сөйләгәннәр, сымырага ни сөйләгәннәрдән истә калган. Аның сугыш авырлыкларына караганда беренче Суслонгер лагерына эләгеп, анда фронтка җибәрү өчен солдатларны өйрәткән лагердагы авырлыкларны сөйләүе күңелгә кереп калган. Ул тормышта авыр, ашарга да юк иде ди. Мин чирканмый идем, чүплеккә барып ни тапсам шуны ашый идем, шуңар исән калдым. Менә күршем Габдулла, безнең күрше булган инде, ул күрше авыл кешесе булганмы, ул чиркана иде, үлеп калды шунда ди торган иде. Чынлап та хәзер военкомат документларынан карыйм, ул 41 елның августында Суслонгерга саперлар батальонына алынган булган икән. Аннары шуның фронтка китә алганмы юкмы, ансын төгәл әйтә алмыйм. 43 елның октябрендә тагын армиягә алынган дигән документ бар. Менә ул безгә, миңа шул сугышның авырлыгы шушы Суслонгер аркылы кирип калган дип әйтергә була, бабам аркылы. Һәм без әле сөйләшербез алга таба сезнең проектларыгыз турында. Тимур әфәнде, әгәр сезнең хатирәләрегезне яңартсак, менә бабаларыгыз сугышта катнашканмы, кемнәрне билгеләп үтәр идегез? Минем бабам әтисе Галиев Ибрахим Галиевич Питрәш районы Күн авылында туып үскән булган 1896 елда. Аңа сугышка киткәндә 41 елда 45 яшь булган. Ул 3 ел буе сугышып, Украинаның, Көнбатыш Украинаның Волынь өлкәсе Ковель районы Любитово авылы янында 13 апрельдә һәлак була сугышларда. Бу турыда хәтер китабында да язма бар. Мин аны менә шушы хәтер китабыннан таптым. Кызыл армия булган, 3 ел буе сугышып, Көнбатыш Украинада һәлак булган. Мин быел аның хөрмәтенә менә шушы хәтер
бакчасы дигән акциядә агачларда утырттым, Аллага шөкер. Бүтән кешеләр дә шушы акциядә үзләренең балаларына, аталарына, бабаларының аталарына якты хатирә өчен агач утырткан дип ышанып калам. Мондый акцияләр, төрледән төрле чаралар быел аеруча киң кулланыла дип әйтергә кирәктер. Чөнки дөрестән дә мондый формат һәм мондый үзенчәлекле яклары бәйрәмне алар яңа безгә ниндидер юнәлешләр ачып җибәрде. Һәм яшьләрне, шул исәптән волонтерларны барысында халыкны ничектер берләштереп, инде яңа мөмкинлекләр ачарга ярдәм итте. Илдар әфәнде, Татарстан Яңа телеканалында да үзенчәлекле проект моңа кадәр бернинди аналоглары булмаган дип әйтик инде. Башланып китте батырларга хат. Менә шуның хакында да сөйләп китсәгез иде. Хатлар язалармы? Беләләрме? Хәзерге бигрәк тә буын вәкилләре батырларга ничек хат язасын? Шунда да бик кызыклы проект булды. Ул инде күптән башланып китте. Без инде бик кычкырып әйттек тә, бөтен республика күләмендә. Һәм бу бер генә проект түгел, бу әле күп санлы проектларыбызның берсе генә, Аллага шөкер, бездә базара тапшыруында да, каналыбызда да алар шактый күп. Менә батырларга хат айрым тукталганда инде ул шул хәдәр резонанс тудырды, шул хәдәр халыкка таралды. Хәтта инде минем WhatsApp-лар шыплап тулды, әйме минем үземә язалар, аннары хатыныма шалтыраталар. Ну менә Кыямов укый бит инде анда иртән нәрсәдер укый бит инде батырларга. Менә шуңа җибәрегез инде дип. Без аңа шатланабыз гына әлбәттә, бу халыкның уянуы, бу халыкның менә ничектер битараф булмавы турында сөйли. Бу бик кыйммәтле әйбер. Менә безгә хатлар күп килә, шактый күп. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, ул инде батырларга хат һәм күздә тота менә бүгенге көннән үткәннәргә хат язу. Үткәннәргә хат бармый. Бу иҗади башлангыч белән эшләнә торган әйбер дип күз алдына тота идек инде без аны. Бүгенге көннең рәхмәт сүзе. Менә бабасына мәсәлән, әгәр хат язып булса, нәрсә языр иде кеше? Нәрсә күз алдында тотар иде? Нинди уңышларга тукталыр иде? Ләкин анысын инде бөтен кеше дә аңлап бетермәгән, ләкин аңлаучылар да бар. Буның иҗади эш икәнендә нәкъ менә шулай кем әйтмешли теге в точку бәреп язылган хатлар да шактый күп. Без аларны укыйбыз да, күбесен инде тыныч кына укып та булмый, анда дулкынландыргыч мизгелләр шактый күп. Кеше үзенең язмышын, биографиясын яза, ата-бабасының үткәннәрен. Һәм мин тарихчы, теге һәвәскәр тарихчы, краевед, төбәкче буларак та шунысын да уйлап куям. Их, мен әйтәм, менә булар кипы язылган хатлар бит инде, менә бу тарих, менә буларны югалтмаска иде. Алар безнең редакциядә саклана әлбәттә, тора, ләкин күпме дәрәҗәдә. Аннан соң инде балаларына шуны тоттырырга иде, аны кадерләп алып куйсыннар иде, фотоларга төшерсеннәр иде, сакласыннар иде шул әйберләрне дип тә уйлап куям. Хатлар төрле төбәкләрдән килә, төрле кешеләр яза, бигрәк тә инде актив өлкән буын. Алар инде хат рәвешендә язалар, теге тутып укый торган хатлар, электрон хатлар да күп килә. Яшьләр дә яза, һәм шунысы гаҗәп. Хәтта садик балаларына кадәр видеолар төшереп җибәргәннәре бар. Без аларны күрсәтәбез инде бик теләп. Барысын да редакцияләп чистартып дигәндәй. Һәм менә әйтәсем килгән фикер шул, халык мәнле, халык үзенең тарихына карата битараф түгел. Иң сөендергән әйбер шушы. Һәм бу эшчәнлек бит әле алга таба да дәвам ителәчәк. Моның Әлбәттә, без калмаска тиештер. Сүздә юк, без аны менә үзебезнең сәхифәләребездә һәр көн сайын булмаса да инде ничектер биреп барырга тырышабыз. Хәзер инде бу җиңү көннәре якынлашкач тагын да активлаштык, ләкин хатлар шул кадәр күп, алар килә тора. Кешеләр хәтта шул хатны язмаса, нәрсәдер каяндыр кемнеңдер цитатасын, шигырен алып булса да җибәрә, үзе язып җибәрә. Ничектер теге темага туры килмәсә дә барыбер сугыш турында нәрсә булса безгә җибәрә. Безнең видеоязма бар, бергәләп карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Минем әтием Ваяз Кыяметдин бабай сугышка киткәндә 40 көнлек сабый гына булып калган. Сугыш чоры һәм аннан соңгы авыр балачак еллары турында әтием бик еш искә ала иде. Абый, Бөек Ватан сугышында хәбәрсез югалды дип исәпләнгән, соңрак язмышлары ачыкланганнар исемлегендә Зиннәтов Шайхулла Зиннәт улы дигән юлларны укыгач, үксеп еладым. Әти күрми калды дигән үкенү булдымы ул? Синең каберең табылганга шатлык яшьләреме? Аңлата алмыйм. Без әтинең 6 баласы инде хәзер тынычланып калдык. Беләбез. Син бар. Каберең Польшада. Соңгы берничә елда мин сине ничектер еш искә алам. Син бит минем абыем. Белмисеңдер дә әле. Мин синең яраткан сеңлең Хаҗия Бануның кызы. Хәзер инде әнием дә күптән гүр иясе. Аны да сине сагынып йөрәгем сызлана. Мин хатымны әниемнең сөйләүләреннән чыгып язам. Әтине озатып калдым. 4 яшь тулмаган сабый. Бик күп еллар көттек аны. Юлларга карый-карый. Күп мәле ил буенча
хәбәрсез югалганнар. Балаларыгыз әлдә көтә, чәчләре агарганнар. Хәбәрсез югалсалар да, өметләрне өзмибез. Әтиләрнең каберләрен илләр буйлап эзлибез. Менә әлеге үзектән күренгәнчә дә, менә йөрәккә үтеп керерлек хатлар, дөрестән дә әгәр дә синең гаиләң белән бәйле булмаса да, син аны үзеңчә кабул итәсең. Данил әфәнде, менә бу телевидениедә булган көчне куллану бу очракта һәм барлык кешене берләштерүче, менә шундый проектны гамәлгә ашыру һәм аннан тыш башка проектларны ашыру мондый көннәрдә дөресрәге тагын да зуррак әһәмияткә ияме. Әлбәттә, менә бу моторлар хат дигәннән мин берничә генә тагын өстәп әйтәсем килә. Бу проектны студияда төшергән вакытта да, аннан соң монтажлаган вакытта да теге тыныч күңел белән генә карап тыңлап булмый. Хәзердә тамакка тиер утыра. Шуңа күрә бу тамашачылар өчен бик зур яңалык булыр дип уйлыйм. Яшьләр өчен тәрбия. Аннан соң менә бу хат язу формасында ул тормышка ничектер кабаттан кайтарды. Хатның нәрсә икәнен инде балалар да менә язган хатның нәрсә икәнен дә беләләр. Аннан килеп инде үзебезнең 9 майда күрсәтеләчәк менә проектлардан тагын берсе онлайн үлемсез полк. Шулай ук без менә тамашачыларга мөрәҗәгать итеп, алар үзләренең туганнарының, бабаларының сугышта катнашкан геройларның фотографияларын безгә җибәреп, без аларны менә шулай концерт җырларга төреп, аларның фотографияларын эфирда бирәчәкбез. Яртышар сәгать 2 булып булачак ул. Һәм дә килеп безнең моңарчы булган, Казанда булган парадлардан без архив материалларын туплап бер блок эшләдек. 75нче елгы парадыннан башлап. Ягъни анда тамашачылар бәлки әле үзләрен танучылар булдыр. Бәлки инде күпләре инде аларның мәрхүмдер, анда катнашкан ветераннарның албәттә. Әмма ниндирәк чаралар була тагын, без бу хакта рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру. Без бүген җиңү бәйрәменә багышланган чыгарылышта җыелдык. Тимур әфәнде, хәтер бакчасы турында күпмедер дәрәҗәдә әйтә башлаган идек. Менә аңлатыбрак китсәгез иде. Нинди проект бу, Татарстанда ничек эшли һәм халык ничек катнаша әлеге проектта? Бу хәтер бакчасы проекты 18 марттан 22 июньгә кадәр быел барачак. Моның оештыручылары булып җиңү волонтерлар оешмасы тора, бөтен Россиянең һәм җиңү гаскәрләре башлыгы хәтер фонды. Тагын оештыручылардан булып Россиянең табигый байлыклар һәм экология министрлыгы, Урман хуҗалыгы федераль агентствосы тора оештыручылардан. Төп мәсьәлә булып шушы хәтер бакчасы проектының агач утырту санала. Барлыгы Россиядә бердәм дәүләтләр берлеге оешмасында, хәтта Европа илләрендә дә барлыгы 27 миллионнан артык агач утыртырга планлаштырыла. 27 миллион бу Бөек Ватан сугышында барлык үлгән кешеләрне искә алып, шушы күләмдә агач утырту күздә тотылган. Biz Татарстанда шушы хәтер бакчасы проектларында 483 меңнән артык агач утыртуга планлаштырабыз. Бүгенге көндә безнең 458 мең агач утыртылган. Шуның 380 меңе Урман фондында утыртылды. Калган агачлар җирле үзидарә территорияларында утыртыла. Утырту эше ничек бара? Монда процессын аңлатып китсәгез иде. Аларның исемнәре языламы? Кемнәр ничек катнаша ала? Процесс булай башкарыла. Бөтен Россия илкүләм дәврдә интерактив карта төзелде. Ул картага һәрбер кеше кирип үзенең урынын билгели ала. Урынын билгеләмәгән очракта ул урыннарны урман хуҗалыклары, үзидарә оешмалары билгеләй. Bir künni, ayrım bir künni bilgilep, şul günde ayrım bir jirde ağaç oturtuluğu planlaştırıla deyip bu kartıga bilgilendi, o nokta bilgilendi. Şul noktaga basıp, her kişi anda registrироваться итала, şuşu vakıtka kilip, аңа урман хуҗалык кешеләре, я булмаса үзидарә кешеләре аңлаталар, менә шушы җирдә, менә шушы агачны без утыртабыз, сезнең катнашында дип. Менә шушы коронавирус кысаларында әзрәк проект үзгәрде. Бу проектта кешеләр җыелу мөмкин булмаганга күрә,
кешеләр үзләренең ишегалларында, дача территорияларында, бакчаларында да агач утырта алалар. Демек, буда яңа формаларны эзләргә дә буладыр, әлеге нисбәттән. Рафик әфәнде, әгәр дә без ватан эзләнү оешмасына әйләнеп кайтсак, менә нәрсәләр белән мәшгульсез? Бу көннәрдә 75 еллыкка аеруча нинди эшләр башкардыгыз? Менә безнең ай айы бәйрәмнәре, ял көннәре ул сугыш булган урыннарга экспедициялар оештыруга планлаштырылган иде инде. Ләкин ел буена планлаштырылган эшләрдән шушы экспедициялар гына төшеп каладыр бүгенге чикләүләр нәтиҗәсендә. Башка эшләр безнең көндәлек алып барыла, ул эзләнү эше беркайчан да тукталып тормый. Хәзер менә күп кеше идән эшләгәнгә күрә, идән торып эшләүнең мөмкинлекләреннән нәрсәләр бар? Элек без башка эшләрне башкарып, эшкә йөреп, анда экспедицияларга йөреп, үзебезнең элек җыелган архив документларын барларга, тикшерергә, тәртипкә китерергә була. Аннан соң безнең Казанда ватан берләшмәсе нигезендә бөтен Россия эзләнү үзәге эшли. Һәм анда илдә эшләнгән бөтен эзләнү эшләренең нәтиҗәләре, табылган солдатларның исемнәре безгә җибәрелеп бара. Һәм хәзер безнең хезмәткәрләр шуны идән торып безнең интернет сайттагы мәгълүмат базасына тутыралар. Бу эш зур эш. Хәзер вакыт булуның шуннан бик җае чыкты. Аннан соң шулай ук безнең берләшмә нигезендә Казанда күп еллар инде бөтен Россия эзләнүчеләр мәктәбе эшләп килә. Элек замана матур вакытта анда төрле өлкәләрдән килеп яшь эзләнүчеләр укып өйрәнеп китәләр иде. Хәзер инде шушы дәресләрдә каралган программаларны без видеога төшереп интернетка куябыз да, шулай ук бу дәресләрне өйрәнергә һәм киләчәктә шанабыз билгеле экспедициялар барышында яңадан башланачак, шуңа әзерләнүне интернеттан торып өйрәнеп үзеңне әзерли торырга була. Бу көннәрдә дөрестән дә барысы да интернетка һәм онлайн форматка күчте. Шул исәптән без әйтеп киткән үлемсез полкта бергәләп видеоязма карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Бер артлы еллар үтә торды. Ул өметен бердә үзмәде. Төрле якка сырап хаклар язды. Сугыштагы дустын эзләде. Күпме еллар үтте, сулар акты. Тик басылмый сугыш ярасы. Үлгәннәрнең хәбәрләрен белеп, исәннәрен килә табасы. Үлемсез полкта хәртләгән кеше шулай быел катнашала. Данил әфәнде, әгәр дә без менә шушы бәйрәмнәргә әйләнеп кайтсак, ел саен кеше көтеп тора бит инде бәйрәм концертын, салютны, шулык парадны. Менә быел тәкъдим ителәчәкме алар тамашачыларга? Барысы да булачак. Безнең каналдагы Җиңү көне дигән телемарафон, ул иртәнге 7-дән башланып китә, кичке 12-гә кадәр дәвам итәчәк. Аның алып баручыларның берсе менә Илдар Кыямов үзендә үзе басып тора. Ул инде эштәлеге белән таныш. 7-дән без башлыйбыз. Гадәттәгечә ул шимбә көнгә туры килү сәбәпле бигрәк тә инде котлаулардан 2 сәгать дәвамында безнең тамашачылардан телефон аша котлаулар кабул итеп, без 2 сәгать дәвамында концерт номерлары белән чиратлаштырып алып барабыз. Аннан соң менә иң мөһим вакыйгаларның берсе Казанда Җиңү паркында бу көнне Совет солдатына һәйкәл ачылачак Җиңү паркында. Монда инде безнең республика җитәкчелеге шикләнгән күләмдә җитәкчелек катнашачак. Аларның ачу тантанасында монда ретро автомобильләр дә килә, монда вертолетлар да очачак, флаглар белән, җиңү байраклары белән, һәм буларның барысында безнең тамашачылар туры эфирда 1 сәгать дәвамында карый алачак. Шул ук менә онлайн безнең үлемсез полк, шул ук безнең батырларга хат, ул төшкә кадәр 2 өлешкә бүленеп берәр сәгать бирелә. Аннан соң инде безнең мәгълүмати режимда адымнар программасы, новости программасы эшли, шикләнгән күләмдә ниндидер чәчәк салу, венок салу чараларыннан аларның репортажларын безнең тамашачылар кичке эфирларда күрә алачак. Һәм әлбәттә инде 21 сәгатьтә 50 минутта бәйрәм салюты булачак. Инде
22 сәгатьтә Мәскәү вакыты белән ансы инде Мәскәү салюты, ансы инде Мәскәү каналларына карарга мөмкин булачак. Демәк, мондый форматта да бәйрәмне тулы куәттән кабул итеп бетерергә мөмкиндер. Тулы куәттә генә түгел, күпмедер дәрәҗәдә монда башка юллар белән чагыштырганда иҗади якын килү сәбәпле менә күңелгә үтеп керә торган шундый проектларның килүе ул икенче төрле менә серләр булмас микән Илдар әфәндедә. Чыннан да бу хәтта башка елларга караганда тәэсирлерәк тә булыр дип уйлыйм әле. Чөнки башка вакытта бит парадка барасың, анда йөрисең, монда йөрисең, тормыш мәшәкате, бакча, тегесе монысы. Ә монда син диваныңа утырып, әйме шушы тәэсирләрең белән кызарынып, бүртенеп, елый-елый рәхәтләнеп 9 май атмосферасында яшисең. Менә шул ягыда булыр дип уйлыйм әле. Аннан килеп менә Даниш Шамилович инде әйтеп китте. Батырларга хатта 2 өлештә тәкъдим ителәчәк менә бу карабызган проект. Шулай үлемсез полкта бик кызыклы булыр дип уйлыйм. Җырлар да, әлбәттә, концерт өлешләре дә булмый калмас. Менә алар барысы да шушы бәйрәм атмосферасын тудырыр өчен бик күркәм марафон була инде. Ул җиңү балкышы дип атала. Шуннан да аның менә бер генә мизгелендә битараф карап булмый. Чөнки ул менә һәр кешенең йөрәгендә, һәр кем үзенекен уйлый, аның үзенең бабасы, язмышы. Менә һаман яшьлегемне искә төшерәм әле, балалык вакыты мәктәптә укыганда, булган сугыш, булган үлгәннәр кешеләр, 9 май. Шулайрак дип яши идек. Аннан яши ул алай гына түгел икән. Ул менә сугыш дигән әйбер үткәннәребез, тарихыбыз, ул безнең тарих, ул безнең язмыш. Кешеләр менә шушы без яшәгән авыл урамнарында йөргәннәр, шул чишмәдән сулар искәннәр әйме. Шунда өйләнешкәннәр, кайсы берсе өйләнмәгән дә мискин. Егет килеш үлгән егетләр шактый күп. Менә мин үзебезнең авылда гына да аларны бер 20 санадым. Һәм һәрбер авылда шулай ул. Менә шул әйберләрне уйлаганнан соң Гитлерны менә тагын бер тапкыр чыбыркы белән тотып кыйныйсы килә башлый. Аннан бит аның үзенчәлеге дә бар. Инде без бит инде үзебезнең яшебез бара. Безнең бит бабалар бездән яшьрәк чакта башларын салган. Мин шулай уйлап куям, әйтәм, бабайлар бер генә сәгатькә шушы тормышка кайтсалар, әйтәм, безне танырлар микән оныкларын. Без бит инде алардан олырак, без бит инде аларга бабай булырлык яшькә җиттек бит. Дөрестән дә монда үзенчәлекле һәм кызыклы факторлар да булачактыр телевидениедән караганда да. Һәм быел әле ветераннар да игътибарсыз калмаячак, өйдә утырып кына үз изоляция дип аларга шалтыратачаклар. Махсус бүләкләр шул исәптән 75 еллык медален дә тапшырачаклар. Соннары гына китерик, Казанда бүген 9000 артык сугыш ветераны яши һәм 596 фронтта катнашкан икән һәм апрель аенда инде аларга акчалатада бүләкләр тапшырылды. Безнең онлайн форматта булган кунакларыбыздан да сорап китәсе килә. Менә 9 май бәйрәменә нәрсә көтәсез? Ничегрәк каршыларга җыйнасыз икән, Рафик әфәнде? Безгәнүләр белән узанды ул. Безгә бик күп сораулар да килә зәү ягыннан. Барысына да җавап бирергә тырышабыз. Интернет буенча, электрон почта буенча сораулар килеп тора. Һәр кем эзли үзенең сугышта хәбәрсез югалган туганнарын. Менә мин быел 9 майны әйткәндә, быелгы 25 еллык уңайнан әллә быел сугыш елы балаларына, әтиләре сугышта үлеп калып, әтисе үскән балаларга берәр аерым игътибар булырмы дип уйлаган идем. Аларга хәзер бәлки яңа юбилейларны көтмичә дә шуларга тагын бер игътибар күрсәтсә, хөкүмәт ниндидер җаен тапса, бу безнең бәйрәмнәр, юбилейлар тагын да халыкчанрак, гаделрәк тә, киңрәк тә булыр иде дип, менә минем 9 майга ничектер быел шундыйрак бер тәэсир калды. Без дә моңа ышанып калабыз. Без аерым тапшыруда эшләгән идек. Нәкъ менә сугыш чоры балаларына игътибар турында һәм аларга да инде дәүләт тарафыннан да шул исәптән инде бәйрәм уңаеннан да күп санлы ярдәм күрсәтелер. Тимур әфәнде, сез нәрсәләр көтәсез 9 майдан? 9 май ул барлык кеше өчен изге бәйрәм. Бөтенесе үзенең хәтерен яңартырга тиеш, үзенең балаларына, оныкларына киләчәккә үткәнеңне генә белеп, киләчәккә якты караш белән карарга кирәк. Үткәннең киләчәге булмый диләр. Шуңа күрә үткәнне балаларыбызга без калдырырга тиеш. Аның өчен алар безнең күңелдә, безнең йөрәкләрдә гел истә булырга тиешләр. Мин үзем Алла бирсә, туганнарым белән җыелып бер табын оештырып алырбыз дип уйлаган идем. Үзебезнең бабаларыбыз өчен бер дуга кылып алырга кирәк. Бүтән кеше дә шулай итсә, аларның күңелләре тыныч булыр. Данил әфәнде, быелгы җиңү бәйрәмен үткәрүдә сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Иң зур, иң беренче таян ноктасы ул һәрберебезнең хәтере. Ягъни хәтер булырга тиеш. Хәтер булса, бу бәйрәм онытылмый. Шул. Безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен һәм студиягә килгәнегез өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Бәйрәмне көтеп калабыз. Быел инде авырлыклар булуга карамастан, киресенчә бәйрәм яңа төсмерләр алып, хатирәләрне яңартып һәм безнең булган ветераннарга хөрмәт тагын да артсын иде. Рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Исәнлектә күрешергә язсын.